Монреаль татарлары ассоциациясы Вадим Нурәхмәтов һәм Рашида Тагирова тәкъдим итәләр. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Бүгенге тапшыруыбыз туган телебез татар теленә багышлана. Безнең ана телебез татар теле. Бүгенге көндә бөтен дөньяда 10 миллионнан артык кеше татарча сөйләшә. Татарлар Русиядә генә түгел, чит илләрдә Германия, Франция, Америка, Канада, Финляндия, Австралия илләрендә барысында санап бетерерлек тә түгел инде. Татар теле дөньяда еш кулланыла торган 14 тел исемлегенә дә кертелгән. 10 гасырдан алып 1927 елга кадәр татар теле гарәп графикасы белән куллана. 1928 елдан алып 1930 елларга латин графикасы яңалык, инде 1936 елдан бүгенге көнгә кадәр кириллица кулланыла. Татарстанның конституциясе төп закон булып санала. Татарстан конституциясендә телләр турындагы 4-нче статьясы бар. Анда татар теле һәм рус теле дәүләт теле дип игълан ителгән. Бу статья 1992 елда кабул ителә. Согласно статье 8 Конституции Республики Татарстан, татарский и русский языки являются равноправными государственными языками. Статус татарского языка как государственного предусматривает овладение татарским языком как средством общения, а также способом духовно-нравственного развития, формирования коммуникативной культуры. Эй син телем, туган телем, тамыр телем, җир астыннан тарих серен табар телем. Эй син телем, айлы төнем, якты көнем, эремнәрдә әше, балдан татлы телем. Сине саклап калыр өчен күпме белем кирәклеген аңладым мин, белдем бүген. Туган телем, татар теле, аңардан да күркәм, җылы, ягымлы, ләззәтле тел бармы икән ул дөньяда. Туган телем, туган җирем кебек назлы, балдай татлы, кызлар кебек ачык йөзле, егетләрдәй дәртле. Туган телемдәге җырлар шилтер-шилтер чишмә аккандай сафларга ача. Туган телемдәге сөйләм әнкәйнең бишек җырыдай чит илләрдә юата, күңелгә тынычлык бирә. Дуслар белән сөйләшкәндә аралашу теле, дошман белән очрашканда кылычтай үткен телем. Туган телебездә ишеткән әкиятләр хыялландыра, табышмак мәкалләр тапкыр һәм җыр телле булырга өйрәтә. Иң моңлы, хисле җырларыбызны да туган телебездә ишетәбез. Как ты красив, родной язык, в словах отца и песнях мамы. С тобою мир добра познал я, с тобой мой путь во мгле светит. Родной язык во мне живет, поет, как бабушка читает стихи, молитвы и мечтает, что в моих внуках не умрет. Как ты красив, язык родной, ты дан мне Богом, ты святой. Бары тик кабатлыйм тагын, яратам